Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Гриппка каршы вакциналар кайтты. Беренче булып прививканы кемнәргә ясыйлар? Мәктәпләр саклану чаралары һәм антисептиклар белән тәэмин ителергә тиеш. Яңа уку елына әзерлек ничек бара? Теманы дәвам итеп, Татарстан халкының 5%-нда коронавируска каршы антитәнчекләр табылган. Роспотребнадзор мәгълүматларына караганда, барлыгы 6000 татарстанлы тикшерелгән. Салкын тию сезоны якынлаша дип искәртә табиблар. Татарстанга гриппка каршы вакцинация беренче партиясе инде кайтты. Аны медицина учреждениеләренә таратканнар. Масса күләм вакцинация табиблар һәм укытучылардан башланачак. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Наилә Шайхразиева күп еллар укытучы булып эшли, яшәү урыны буенча ул 7-нче шәһәр шифаханәсенә беркетелгән. 3 елдан артык ул үзен һәм укыткан балаларын саклау өчен гриппка каршы прививкалар ясый. Как начинается только возможность поставить, в первую очередь бегу делать прививку. Ставлю прививки именно в августе или сентябре, а потом уже не болею в течение года. Грипп куркыныч авыру, ул йөрәккә, бөерлеккә өзлегү китерә ала, пневмония һәм менингит белән чирләү мөмкин. Тик бу сезонда хәл үзгәрәк, гриппка коронавируска кушылырга мөмкин. Шуңа күрә үз-үзеңне бер вирустан гына булса да саклау мөһим дип киңәш итә табиблар. В первую очередь вакцинация показана лицам с высоким риском возникновения осложнений. Это лица старше 60 лет с хроническими заболеваниями. Сахарный диабет, другие заболевания эндокринной системы, болезни легких, сердца, почек, анемия, избыточный вес. Кроме того, вакцинируем в первую очередь работников образования, работников социальной сферы, торговли, общественного питания, транспорта. Шәһәрнең медучреждениеларында 2 төр вакцина кайтарылды. Һәр теләгән кеше табибка язылмыйча, прописка урыны буенча шифаханәгә мөрәҗәгать итеп прививка ясата ала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шаулы камы балалар медицина үзәгенең баш табибы итеп балалар хирургы Марат Насыйбуллин билгеләнде. Ул Казан медицина университетын педиатрия белгечлеге буенча тамамлаган, аннары оешма менеджменты белгечлеге буенча Кама дәүләт инженер-икътисад академиясе дипломын алган. Хезмәт эшчәнлеген Казанның 7-нче шифаханәсендә башлаган, соңыннан балалар республика хастаханәсендә балалар хирургы, Әлмәттә Татнефть акционерлык җәмгыятенең медсанчастендә һәм Мәскәү сәламәтлек саклау департаментының Башляева исемендәге балалар клиник хастаханәсендә эшли. 2019 елның гыйнварыннан Яршалы Кам балалар медицина үзәгендә эшли, 2020 елның башында медучреждениенең баш табибы урынбасары итеп билгеләнә. Мәктәпләр укучыларның ата-аналарыннан саклану чаралары һәм антисептиклар сатып алуга акча таләп итәргә тиеш түгел. Бу хакта Россия мәгариф министры Сергей Кравцов хәбәр итте һәм әлеге максатларга чыгымнар региональ бюджеттан каралганын белдерде. Санитайзерлар һәм контактсыз термометрлар белән шәһәрнең барлык мәктәпләре тәэмин ителергә тиеш. Тулырак мәгълүмат алга таба. Шаулдагы барлык уку йортлары санитайзерлар һәм контактсыз термометрлар белән тәэмин ителәчәк. Бу хакта әле бер атна элек узган матбугат конференциясендә мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хуҗин хәбәр итте. Был приказ управления образования, ряд моментов уже внедрены в школах, будь то дезинфекционные мероприятия, график уборок, проветриваний. Значит, каким же образом будет организован образовательный процесс? Это прежде всего требования обеспечения сотрудников пищеблока, технического персонала средствами индивидуальной защиты, средствами, бесконтактными термометрами. Әмма шәһәр мәктәпләре җитәкчеләре белән сөйләшкәннән соң, аларның кайберләренә үз акчаларына санитайзерлар һәм термометрлар сатып алырга туры киләчәге ачыкланды. Шул ук вакытта яңа уку елы башлануга актив әзерлек бара. Һәр сыйныф аерым кабинетта укыячак. Мөмкин булганча яхшы һава торышы булганда дәресләрне саф һавада үткәрәчәкләр. Пока мы закрепляем за классом кабинет, за исключением нескольких предметов. Это физическая культура, изобразительное искусство, технология, физика и химия. Естественно, они будут ходить в специализированные кабинеты. До конца года в учреждениях будут отменены массовые мероприятия. Керү һәм чыгу юллары да мәктәпләрдә арттырылырга тиеш. Медболыкларга йогышлы авырлар симптомнары булган балалар һәм хезмәткәрләр башка кешеләр белән контактлары булмасын өчен урыннар оештырылачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Шулай оқушылар үшін яхшы яңалык. Білім күнінде 1 сентябрьдә Чаллы шәһәренең 1 сыйныф оқушылары шәһәр буйлап автобусларда бушлай йөри алачак. 1 сыйныф оқушыларына шундый бүлекне шәһәр транспортчылары ясарга булганнар. Әлеге бүлек бала үзегенә яки ата-анасыз белән транспортта барганда карала. Тукай районы Төбән Суыксу авылында универсаль спорт комплексы ачылды. 1,5 квадрат метр мәйданлы объектка республика бюджетыннан 110 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Тулырак безнең материалда. Төбән Суыксу авылында заманча спорт комплексы барлыкка килгәнчә җирле спортчыларның тренировкалары арендалы биналарда узган. Хәзер алар өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Бирдә балалар да, өлкәннәр дә спорт белән шөгыльләнә алачак. Спорт комплексы алга дип исем биргәннәр. Мы очень рады, что на территории Тукаевского района строятся такие новые прекрасные спортивные объекты и социальные учреждения. Наша задача, в первую очередь, это наши спортсмены совместно с городскими и борцами, и другими видами спорта, участниками постоянно должны заниматься спортом. Бина 2 катлы, көрәшчеләр өчен дә аерым урын бүлеп бирелгән. Зур спорт залы баскетбол, волейбол, футбол буенча укыту, тренировка дәресләре өчен дә билгеләнгән. Җирле халык өчен бу үзенчәлекле вакыйга. Для меня лично это особенное мероприятие. Как-то в 70-х годах я начал свою деятельность в этом хозяйстве. Инженером, механиком. И вновь возвращаться в этот Суксы. Для меня это очень счастье. Төбән Суыксу авылы җирлеге шәһәргә якын урнашкан. Заманча спорт комплексы барлыкка килү белән бирдә танылган спортчылар да тәрбияләнер дип өметләнәләр. Киләчәктә дә чоңгы трассасы булдырырга планлаштырыла. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз. Внимание! В выставочном центре «Экспо-Кама» с 7 по 30 августа выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспо-Кама». 0+. Внимание, садоводы! С 28 по 29 августа в ШШК пройдет выставка-продажа от новосибирского питомника. В ассортименте полукарликовые яблони, груши, вишни, новейшие сорта малины, смородины, жимолости, крупноплодная клубника и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23.